Синең белән шиксез горурланам, әнкәм. Дамир Галимов. Күңелемнең иң саф хисләрен сиңа багышлыйм, әнкәй. Син әле безне бу гүзәл дөньяга китергәнче үк изге хисләреңне юрагансың. Бәхете, тәүфигы белән тусын бу балам, куанычым булсын дигәнсең. Бу сүзләрнең никадәр көч, күпме сабырлык сыраганын мин хәзер генә аңлап җиткердем, әнкәй. Ә ул чагында безнең өчен Біріннен-бірі кішірек норасылар үшін бір нәрсе дә қадірлі болмаған екен. Бары тик, әткәй отырған арба басу қапқасынан шыға башлағаш қына, біз тузанлы юлдан егірә-егірә, «Әти, тиз қой!» деп қышқырғаныбызны хәтерлим. Юк, тиз генә қайтмады шул әти. Сағындырып, бик сағындырып, хатлар гына килде аңардан. Почтальон китергән эш пишмакны тотып, без синең янга ерак басуга йөгерәгез. Дәү-дәү кантарлар табан асларына урттыра, коты камыл ялангач балтырларга кадала. Ә без барыбер еламыйбыз. Тизрәк сине сөендерер өчен йөгерәбез. Барып җиткәч чүмәлә төбендә арышу башы яшый, синең хат укыганыңны тыңлап торабыз. Эй, әнкәй, Койларда гына, кемнәр генә булып эшләмәдегез сез ул вакытта. Хәтереңдәдер, әнкәй. Бер вакыт басырык баскан чакта йөктән егылып, чак кына имгәнми калдың. Шунда синең ник кадалмыйлар, ник тизрәк дөмөкмиләр бу фашист нәләтләр дип ачыргалануың әле дә колак төбендә яңгырый. Кышкы озын төннәрдә ямау торуларын күз алдымда. Без терсәкләре чыккан арык балалар кайнаш сулышыбыз белән тәрәзә пияласындагыбызны ырыта. Тәрәзәдән тышны күзәтәбез. Әткәй кайтып килмиме? Ләкин ул үлгән. Ул юк. Синең эшендә, безнең эшендә бу бик кадерле, изге кеше дөньяда юк инде хәзер. Аның белән бәйле минутларың бер кайчан да, бер ничек тә кабатланмас. Син тол, без ятим. Хәтереңдәдер, әнкәй. Бер вакыт кечкенәгә сөйрәбез тәрәзә янына басканда, моңсу кара күзләрен еракка төбәп җыр кили. Иртә торам да карыймын Арча тау ягына, әти җаным, ник кайтмыйсың балаларың сагына. Аның шулай диюе булды. Син каттың да калдың, әнкәй. Кинәт шашкан кешедәй безне кышып алып, балаларым, җаннарым, ятимнәрем минем дип сулкылдарга тотындың. Ул минутлар хәтта искә төшерүе дә авыр. Башка балалар әтиләре белән җитәкләшеп үткәндә, безнең нәни йөрәкләребезгә ук кадалган кебек. Парлыларга карап, синең дә көнләшүеңне, серләреңнең уртаклашырдай кешеңне юксынуыңны сагышлы йөзеңнән сизү читен түгел иде. Әмма син шул күңел китеклегеңне тутыру өчен безне ташлап башка берәүгә чыгу турында уеңа да китермәдең. Бары тик безнең өчен генә яшәдең, безнең белән генә юандың. Шуңа күрә дә синең белән шиксез горурланабыз, әнкәм. Әгәр бүген күгебезне Совет космик корабльләре айкый икән, онда синең дә өлешең бар, әнкәй. Әгәр мул табыныбызда күпереп пешкән хуш исле икмәк аңкый икән, аңа синең дә тирең тамган, әнкәй. Әгәр җир шарының барча аналары сугыш булмас, юк дип даулыйлар икән, онда синең дә тавышың бар, әнкәй. Менә шуңа күрә синең белән шиксез горурланам, әнкәм. Һәм кирәк икән җирдә тынычлык хакына, синең хакыңа гомеремне дә аямам.